Габдулла Тукай, Пар ат. Җиктереп пар ат Казанга, туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны кучер, суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп, ай ялтырый. Искән җил белән яфраклар, агачлар калтырый. Һәр тараф тын, уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем, мин болай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз, ах, таныш йортлар, тәмам күздән дә югалдыгыз. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә, уйда мин. Ичмасам, иптәш тә юк ич, тик икәү без, уй да мин. Ах, гөнаһым шомлыгы, бу кучер бик тын тагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын йә калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби, бернәрсә юк, бернәрсә ким, бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа, бу Миңгали, Бикмулла кем, Бикмөхәммәт, Биктимер — берсен дә белми әллә кем. Сездән аерылып, туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору, әйтергә мөмкиндер, кояш-айсыз тору. Шундый уйлар белән таштай катты китте башларым, чишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш керде колакка, яңгырады берзаман: "Тор, шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан!" Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә чап, кучер, Казанга, атларыңны ку, на, на, на! Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары.